Бу минутларда Камал сәхнәсендә зур юбилей театрының примасы иң танылган артисткаларның берсе Люция Хамитованың иҗат кичәсен үткәрәләр. Әлеге тантанада хәбәрчебез Ләйсән Сабирова эшли. Ләйсән, юбиляр бүген нинди рольдә? Сәхнә түрендә генә утырамы яисә һәр вакыттагыча тамашачыны үзенең кабатланмас образлары белән сөендерәме? Хәерле кич, театр бәйрәме гөрли. Актриса үзенең 50 яшьлек юбилеен инде җәй аенда бәйрәм итсә дә, аның менә бу иҗади бәйрәме, иҗади кичә көзгә яңа сезонга калды. Юбилей кичәсенә Люция Хамитованың котларга коллегалары, тугры тамашачысы һәм дуслары килде. Аның белән бергә партнер булып, шактый гына спектакльләрдә уйнарга, ул инде әлбәттә Ромео и Джульетта, Казан егетләрендә, Илгизәр плюс Вера, Әлермештән Әлмәндәр һәм балалар спектакльләрендә дә күптән бик күп уйнарга туры килде. Аның менә гади дә булып калуына, шул вакытта үзенә күрә актрисаларга гына хас булган горурлыгын да икесен бергә шулай үреп бара алганына бик каты сокланган иде. Һаман әле ачылып бара. Менә әле күптән түгел генә Килмешәк премьерасында ул миңа үземә мәсәлән яңа яктан ачылды. Ул инде өлкән кешеләрне дә уйный ала икән. Менә ул чын актерның ул шулай җыелып бара. Үзенә тарта белә кешеләрне. Ул бөтен амплуада рольләрне бик оста башкаручы актриса. Гаҗәеп, яратабыз, хөрмәт итәбез. Юбилей кичәсе котлаулар һәм актриса сәхнәләштерелгән спектакльләр өзекләр белән үрелеп бара. Тәҗрибәле актриса еллар узгач та үзенең әле дә дулкынлануын яшерми. Бүген икеләтә дулкынланам ди. Тантана алдыннан без сәхнә артына кереп, аның белән сөйләшеп чыктык. Аллага шөкер әйтәсем килә. Мин канәгать, минем чынлап та иҗади юлым бик кызык, катлаулы булды. Төрле рольләр уйнарга туры килде. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен язмышыма. Театр бәйрәме шулай итеп дәвам итә. Әлегә шулар.